Hayırlı gün isenmisiz. Yaڭı kanalında Qonun, Parlament, Jamg'iyat programmasi. Onu men Feruza Majitova davlat saytidan alib baram. Oldağı 25 minutda atnaның siyasi, ijtimoiy voqealarına to'xtalırбыз. Bugungi programmada Zakonsiz ravishda ishsiz qoluv, tabibqa yozila olmau. Pandemiya yilında Tataristanlılar huquq buzilg'a zorlanib 6000 topqir murojaat etgan. 2 atnalik yog'an qordan Qozonni 50 tartib bitira olmaylar. Necha kun ishinde qorni kirib, uramlardan chiqarib bitiriga tiyishlar. Bir yuqori o'quv yurtida 4 xoliq madaniy yuzaga, millataro bog'lanishlar turida bizning angama. Zakonsiz ravishda ishsiz qoluv, ishga o'rnashib bo'lmau, dorilar bilan ta'min etu, tabibqa yozila olmau masalalari Tataristonliklarni kishi huquqlari bo'yicha vakolatli vakilga murojaat etarga itargan. 2020 yilda 6000 ga yaqin kishi haligi uyushmaga chiqa. Telefonga shaltiratalar, internetdan yozalar, shaxsan kelalar. Bu murojaatlar nechik hal etilasin? Bu atnada kishi huquqlari bo'yicha vakolatli vakillikning yillik ishchanligini natija yasoldi. Граждандарның социаль huquqlarini шул исәптән хезмәт huquqlarini яклауда зур игътибар бирелә. Pandemiya yilында халыкны борчыган көнүзәк проблемалар, эшсезлек, хезмәт хакының вакытында түләнмәве, табибка язылып булмау, коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр, торак мәсьәләләре. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил 6000 га якын мөрәҗәгать ала. Тикшерүләр нәтиҗәсендә хезмәткәрләрнең хезмәт хакы, хезмәт килешүләрендәге үзгәрешләр, эш барышын кыйлау, дисциплинар җәязе куплану өлкәләрендә булган хукук бозулышларны бетерү һәм кисәтү буенча чаралар күрелде. Быел Татарстанда өлешкә кереп фатир алып, акчасыз да, тораксыз да калган 420 кеше проблемасы хәл ителә. Казан, Чаллы, Питрәч, Алабугадагы төзелмичә торган йортларны салып бетерәләр. Әмма инвалидлар сайлау участокларына барып җитә алмый әле, чөнки участокларның 8% һаман икенче катта урнашкан, пандуслар куелмаган. Сегодня, к сожалению, мы должны констатировать, что лишь 92% участков расположены на первых этажах зданий, что создает сложности для инвалидов, лиц с ограниченной возможностью здоровья и маломобильных граждан. Это вопросы связаны с защитой избирательных прав отдельных категорий граждан. Ялгыз яшәүчеләргә социаль ярдәм җитмәү ачыклана. 3682 человека из 13 муниципальных образований были охвачены системой долговременного ухода. По данным министерства, это 16,1% от нуждающихся в социальном обслуживании. Но все ли случаи нуждаемости учтены? К сожалению, к нам поступает через ЕГИС ГЛОНАСС 112 213 сообщений в прошлом году. Поступило о необходимости оказания срочной помощи одиноким или одиноко проживающим пожилым гражданам. Звонили соседи, дальние родственники. Наибольшее число обращений поступило Казань, Набережные Челны, Лениногорск, Зеленодольск, Бабульман, Нижнекамск. Звонки поступили из 20 муниципальных образований. Чит илгә юллама алып бармый калучылар, туроператорлардан акчаларын кайтара алмаучылар. Концерт заллары, театрлар бикләнгәч, алдан алып куелган билетлар буенча бик күп сораулар килә. Хукуклары бузылганнарга Роспотребнадзор хезмәткәрләре ярдәм итә. Управление 167 раз отстаивало в судах права потребителей туристских услуг. В результате несостоявшимся туристам возвращено около 9 миллионов рублей. Локдаун сказался на материальном положении граждан. Многие из них были вынуждены обратиться в кредитные организации, при этом банки умудрялись навязывать еще и комплекс дополнительных услуг. Кеше хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилнең һәр районда үз вәкиле. Идрис Кәримов бу постта 7 ел тора. Татарстаннан армиягә китүче егетләрне хәрби частьләргә озатып барырга туры килә аңа. Солдат әниләрен тынычландыра алам ди. Бөтен булган җирендә, бөтен җирдә теге частьләрдә порядок иде. Порядок у нас солдатларга бөтен условия созданы, служителярга бернең жалобы булмады. И менчектер үзебезнең или безнең министерство обороны үзебезнең теге гаскәрләр өчен дип әйтим, шундый гордист кайттым инде ул барган җирләреннән. Кеше белән дә эшлиләр, хукук мәсьәләләрендә яхшы беләләр, кануннардан да хәбәрдар. Залда утырган вәкилләргә Фәрит Мөхәммәтшин яңа чыккан социаль законнарның ничек эшләвен аңлатырга куша. Мы ждем от вас действенных предложений. И самое главное, я бы очень хотел, чтобы принятые социального направления наши законы как-то совместно доводили до всего населения. Их немало. Вы расширили круг людей, кроме своего дополнительного аппарата, еще небольшого, которые очень помогают, людям непосредственно общаться, принимать решения, вырабатывать подходы, обращаться в органы
власти, в правительство нашей республики, к законодателям. Эти люди должны быть проводниками вашей политики. И самое главное, я хочу еще попросить вас, чтобы они подключились и помощь парламенту республики. Быелның бер аенда гына да торак коммуналь хезмәтләр күрсәтү буенча идарәче компанияләр эшчәнлегенә карата күп гозерләр килә. Бу өлкәдә эшне тагын да көчәйтергә җыеналар. 1 февральдән җитештерүчеләр үзләре теккән кием салымны марка сукмыйча сата һәм саклый алмый. Яңа кагыйдә кием, тукымадан эшләнмәләр кебек җиңел сәнәгать товарларына кагыла. Бу канун 1 чиратта кием салым базарында контрафакт әйберләрне булдырмас өчен кертелә. Илдә хәзер һәр 5нче кием контрафакт санала. Бу яңалыкка җитештерүчеләр үзләре куанмый, чөнки бу алар өчен өстәмә чыгым. Шулай да кием салымны маркалау системасыннан кем ота һәм кем оттырасың җитештерүчеләрдән сорадык. Чистайдагы аяк киеме фабрикасы бу резин итекләр, кроссовкалар җитештерәләр. Елна 300 мең пар. Быелдан бер парын да маркаламыйча сатырга ярамый. Июльдән башлап һәрберсенә менә шушылай махсус штрих-код ябыштыра башлаганнар. Әлбәттә, бу өстәмә чыгым таләп иткән. Компания где-то на оборудование потратила. Безнең компания 500 мең сумлык җиһаз сатып алды. Бер марканың бәясе 60 тиен тирәсе. Маркалау өчен өстәмә хезмәткәрләр алырга туры килде. Моңарчы 15 минутта эшләнгән эш хәзер ярты сәгать башкарыла. Чөнки сатуга чыгарганда һәр штрих-кодның туры килү-килмәвендә тикшерәләр. Өстәвенә вакыт, акча тоту товарның үз кыйммәтен арттырган. Һәр пар аяк киеме бәясе 5 сумга кыйммәтләнгән. С одной стороны, кажется, что 5 рублей... Бер караганда бу зур сан кебек тә түгел. Икенче яктан 5 сумны еллык җитештерелгән 300 мең парга тапкырласак, миллион ярым сум килеп чыга. Марка кую системасы сатып алучының кесәсенә сукса да товар сыйфатын яхшыртырга мөмкин. Чөнки хәзер аяк киеме булсынмы, күлмәк, пәлтәме, сатып алынган һәр әйберне телефондагы честный знак кушымтасы аша кем теккәнен күреп була. Әгәр сыйфаты начар икән, үзләренә шалтыратып әйтергә алыштырырга мөмкин. Уңай мисалларны китерергә була дип белгечләр. Алкоголь, даруларны маркалый башлагач, суррогат, ялган препаратлар шактый кимегән. В первую очередь стоит отметить, что это делается с тем, чтобы избежать контрафакта. Маркалау системасы беренче чиратта контрафакттан саклану өчен кертелә. Чөнки безгә еш кына салымны түләп, гадел юл белән эшләүче эшмәкәрләр соры базардан кием салым алып сатучылардан зарланып мөрәҗәгать итә. Хәзер андый намуссызлар маркалары булмаса эшли алмый дигән сүз. Хәзер маркаламаган товарны сату гына түгел, складта сакларга да ярамый. Алайса штрафка тартачаклар. Бу Роспотребнадзор идарәсе контролендә. Интернет аша сату итүчеләргә дә кагыла. Танылган маркетплейсларның гигант складларындагы товарны маркалау җаен тапканнар. Компания-производитель. Җитештерүче компания маркировка билгеләрен ясый. Честный знак сайтында теркәлә, шуннан маркетплейска җибәрә, склад хезмәткәрләре үзләре марка суга. 1 февральдән җиңел сәнәгать товарларын маркаламыйча сатарга һәм сакларга ярамый. Канун һәркемгә бер. Кагыйдәне үтәмәүче эшмәкәрләргә 5 меңнән алып 10 меңгә кадәр, юридик затларга 50 меңнән алып 300 меңгә кадәр штраф яный. Конфискацияләнгән товарны үз хисапларына юк итәргә тиеш булалар. Бу җомгада Татарстанның халыклар дуслыгы йортында туган телләр һәм бердәмлек елына старт бирелде. Республикада 170-тән артык милләт вәкиле яши. Үзара дуслыкны ныгыту, бер-беребезне гореф-гадәтләрен тагын да яхшырак төшенү, төрле чаралар уздырып тәҗрибә уртаклашу. Булар аша бер-беребезгә тагын да якынаю максаты тора. Башкаланың кайбер югары уку йортлары студентлары арасында бу эшне берничә ел башлаган Казан кооператив институтында төрле халыкларның мәдәни үзәкләре эшләп килә. Телләр өйрәнәләр, төрле халыкларның милли ризыкларын әзерләү осталыгы буенча мастер-класслар уза һәм бик күп төрле башка чаралар. Бу юнәлештә гөрләп торган тормыш турында без институт ректоры Алсу Нәбиева белән әңгәмә кырдык. Алсу Рөстәмовна, исәнмесез? Исәнмесез. Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәгендә басып торабыз. Бу институтта милли мәдәни үзәкләре 4. Менә әйтегез әле, аларны оештырганда нинди максатларны күздә тотып эшләдегез? Бу инде әлбәттә безнең башлангыч, бу төп үзәгебез. Безнең татар студентларын һәм башка милләт студентларын татар мөхитенә кертү өчен, татарча тәрбия бирү өчен, татар мәдәниятенә ниндидер юнәлеш ачыр өчен, юл ачыр өчен эшләнгән проектыбыз. Һәм дә инде безнең бу татар мәдәният үзәгендә мәдәнияттән тыш без телне дә өйрәтәбез. Зыялылар белән һәм башкалар белән татар интеллигенциясе белән очрашулар уздырабыз. Безнең балалар
балалар өчен. Һәм дә инде башлап җибәргәндә бу проект безнең институт балалары, студентлары өчен иде. Хәзер инде экскурсиягә язылалар безнең бик күп укучылар, мәктәп укучылары да. Алар үзләренең татар теле укытучылары белән киләләр. Без инде аларга шундый тематик очрашулар оештырабыз. Бу инде Бөек Ватан сугышына багышланган очрашулар, безнең татар каһарманнары һәм дә башка безнең татар шагыйрьләренең, язучыларның туган көннәре булганда без аны махсус уздырабыз безнең татар мәдәният үзәгендә. Һәм дә инде төрле тематик экспозициялар без эшләп килә. Асырстан менә мин күрәм татар мәдәният үзәгендә менә шундый фамилияләр эленгән агачларны, әйме, нәрсәне аңлата бу? Бу безнең бер яктан татар сәүдәгәрләре фамилияләре агачы, бу якта кооператорлар агачы. Һәрберсе турында безнең тарих бар, язылган һәм ел ахырында без аны тагын да җыеп нәшр итмәкче булабыз. Һәм информацияны җыябыз. Кем тапшырасы килә, үзенең гаиләсендә булган шундый тарихны кооперация белән бәйле, татар сәүдәлеге белән бәйле. Без шушы информацияны җыябыз һәм ел ахырында фәнни яктан тикшеренү уза безнең һәм без шуның нәтиҗәләрен китап буларак бастырып чыкмакчы булабыз. Безнең татар мәдәният үзәгендә бик күп татар зыялылары, хатын-кызлар әгъза буларак эш итәләр һәм аларда төрле юнәлешләрдә гаилә кыйммәтлеге юнәлеше, яшь буынны тәрбияләү, сәнгать, театр, төрле юнәлеш. Шуның өчен безнең хатын-кызларыбызга бик рәхмәтле һәм менә Мөхлисә Бубига багышланган аерым проектыбыз бар. Без инде аны быел проектны башлап ахырына ирешмәкче булабыз. Әле әйтергә дә куркам, теге күз тимәсен дип инде. Менә исән сау булсак, менә бик зур проектны алдагы көннәрдә презентацияларга әзерләнеп торабыз без. Менә күреп торабыз, татар мәдәнияте үзәгендә тормыш гөрләп тора, бик күп чаралар уза. Әйдәгез хәзер башка милли үзәкләрендә карыйк. Әйдәгез. Менә бу безнең төрек мәдәният үзәге. Әлеге үзәктә студентлар өчен төрек теленә өйрәтү курслары үтәме? Монда төрек телен укыту курслары уза безнең бу мәдәният үзәгендә һәм дә инде менә безнең төрек консулы бүләк буларак килгән китапларыбыз да бар монда, тел өйрәнү китаплары. Төрек теле нидән килде дип сорасагыз, баштан студентлар барып кайттылар, стажировкага кайттылар да нишләп без чит ил теле буларак төрек телендә өйрәнмибез дип үзләре мөрәҗәгать иттеләр. Һәм кайбер укыту программаларында шундый мөмкинлек булды, ике чит ил теле өйрәнү мөмкинлеге. Ул бөтен кеше өченме, әллә студентлар өчен генәме? Көндез монда студентлар укыйлар, кич белән студентлардан тыш шәһәрдән һәрбер теләгән кеше килеп төрек телен өйрәнә ала. Әлеге үзәкнең файдасы дип әйтик студентлар өчен. Алар бер-берсенең мәдәниятен өйрәнә әйтик. Бәлки аш-су пешерү буенча мастер-класслар. Аларда без үткәрәбез, пәхләвә буенча мастер-класслар үткәрдек, төрек милли ризыкларын пешерү буенча. Бу инде безнең студентлар, технолог студентлар да кушыла бу эшкә. Аннары безнең язу-сызу, рәссам, Эбру төрек рәсем ысулы буенча конкурслар уза, төрек теле буенча олимпиада уза безнең монда. Әйдәгез хәзер үзбәк мәдәният үзәгендә. Әйдәгез. Бу мәдәният үзәгендә безнең студентларыбыз үзбәк телен өйрәнәләр, үзбәк мәдәниятенә багышланган чаралар уза безнең. Монда төрле җырда өйрәнеп була, үзбәк телендә пулау пешерү дәресләре дә бар безнең. Күптән түгел сайлаулар узды Үзбәкстан тарафыннан һәм безнең институтта тавыш бирү мәркәзе ачылды. Ул бөтен Казанда яшәгән һәм укыган бөтен үзбәк халкы килеп безнең институтта үзләренең тавышларын бирделәр. Менә монда төрле китаплар да бар. 121 үзбәк студенты, алар монда киләләр, алар монда очрашалар, алар монда эш алып баралар. Алар өчен ниндидер бер үзләренә тартып тора торган бер шундый үзәк инде бу. Үзбәкстан якташлар җәмгыяте буларак кабул итәбез без бу мәркәзне. Безнең Венгер үзәге, бу үзәк безнең барлыкка килде 3 ел элек. Без кооперация өйрәнү буенча эш башлаганда Венгер кооперация тәҗрибәсен өйрәнә башладык. Консуллык белән элемтәгә кердек. Консуллык безгә төрле рекомендациялар бирде. Аннары нишләп сез үзегезнең институтыгызда безнең үзәгне ачмыйсыз дигән шундый тәкъдим
иттеләр ашырга. Үзәкне без инде әлбәттә кабул иттек. Бу үзәк безгә туризм секторында укый торган студентларыбызга ярдәм итә, тагын да тирәнрәк өйрәнергә. Һәм дә инде безнең кооперацияны өйрәнә торган студентлар менә монда килеп, Венгриянең кооператив секторын өйрәнәләр. Анда ул бик яхшы эш алып баралар кооператорлар, венгр кооператорлары. Һәм без аларның тәҗрибәләрен өйрәнәбез, карыйбыз, ничек эш итә алар. Шундый фәнни элемтә дә торабыз без алар белән. Асырсам, без хәзер 4-нче мәдәни үзәкне карадык институттагы, әйме? Менә нәтиҗә ясап әйткәндә, сез бу үзәкләрнең эшчәнлегенең нәтиҗәсен үзегез күрдегезме? Бу бик файдалы эш. Студентларга һәм бик кирәкле эш, компетенцияларны арттыра, тел белемен арттыра, традицияларны арттыра, һәм дә инде гомумән халыкара бер-берсенә мөнәсәбәт тә, ихтирамлык та, игътибарлык та, хөрмәт тә арта. Бу безнеңчә проект уңышлы дип әйтик инде. Асырсаны шундый эчтәлекле әңгәмәгез һәм экскурсиягез өчен бик зур рәхмәт. Автобус полосалары һаман кар көртләре астында, ишек алларына гомумән кирип булмый. 2 атна элек Казанда яуган кар инде сулы боткага әйләнә. Югыйсә, һәр тәүлек сайын 19 000 тонна кар чыгарылды дип хисап тотсалар да. Әлеге эшкә 700 махсус техника һәм 500-дән артык урам җыештыручы җәлеп иткәннәр. Әмма нәтиҗә бик сизелми дип зарлана халык. Шәһәрдә юллар тарайган, кайбер урыннарда хәтта берәр полоса юкка чыга. Бу һәлакәтләр артуга китергә мөмкин. Рания Абдрахманова тулырак. Иртә дими, кич дими, Рамазан Фатихов кар кирим. Көн сайын кулларында кирәк булса да, чистартып бетерә алмыйлар. Остановкаларны чистартабыз. Менә бу остановканы, теге остановкаларны чистартабыз. Башта ишеп кар явып, аннары кискен җылыту сәбәпле тукталышларда да, юлларда да кар боткасы, автобус полосасы гомумән үтәрлек түгел. Хәзерге вакытта без декабристлар урамында һәм менә мин җәмәгать транспорты йөрергә тиешле полосада басып торам. Күргәнегезчә, аның яртысын кар каплаган, шуңа күрә автобуслар күрше полосадан да йөрергә мәҗбүр. Менә монда да шундый ук хәл. Менә ул җәмәгать транспорты йөрергә тиешле полоса, ә менә шул полосага куелган машиналар. Автомобиль хуҗалары тимер атларын эшкәрәк кертеп куя алмый, чөнки анда да кар иемнәре. Шуңа күрә җәмәгать транспорты автобус, троллейбуслар өчен каралмаган юлдан йөрергә мәҗбүр. Бу исә калган автомобильчеләргә кыенлык тудыра. Бик авыр җөрергә, автобусларга, общественный транспортларга бик авыр җөрергә. Казан үзәгендә әле булай ярый, әйбәт чистарталар. Менә шул объездной юлларда общественный транспорт, Азинский, анда чистартмаганнар. Конечно, это очень удобно. Әлбәттә, бу кыенлыклар тудыра. 3 полоса урынына безгә 1 полоса ярым гына кала дигән сүз. Шуңа төрле маневрлар ясарга туры килә. Бу исә авария китереп чыгарырга мөмкин бит. Үзәк юллар әле бераз булса да чистартылса, ишек алларында хәл кыен. Һәр көнне Казан йортлары янында менә мондый хәл күзәтелә. Шуңа шәһәр агайлары да кулларына көрәк тотып ишек алларында машина казу белән мәшгуль. Югыйсә юлларны һәм ишек алларын кирәүнең үз регламенты бар. Магистраль юллар беренче чиратта җыештырылырга тиеш, җирле юллар 6 сәгать эчендә. Ишек алды кар явып туктагач 6 сәгать эчендә. Кар яуганга инде 1 атна була. Юлларны чисталамыйлар инде. Вот тут на Южке живем, вообще техники снегоуборочной не видно нигде не чистится. Мәктәп балалар бакчасына илтә торган юлларда да шул ук хәл. Менә бу Әмирхан урамындагы бакчага илтүче юл. Как зима началась, так мы с трудом проезжаем. Кыш башланганнан бирле кар йөреп йөрибез. Әле иртән балалар бакчага килгән вакытта хәлләр тагын да мөшкелрәк. Кирип тә, чыгып та булмый. Гел авария. Казанда гына түгел, Татарстанның башка шәһәрләрендә дә шул ук хәл. Менә Ярчаллы, Зур проспектлары 99%ка чистартылган булса да, ишек алларына кирү юллары карлы. Бүген андый җирләрдә 114 берәмлек техник эшли. Узган төндә генә 280 рейс кар чыгарганнар. Бүген көндез әле пока информация юк. Кичә көндез 390 рейс чыгарылган, көнгә где-то среднем 300 рейс кар чыгарыла шәһәрдән. Бүген көндә менә хәзер буны инде местный проезд дип әйтәләр, бу дублер юл, основной юлны. Бүген менә шунда хәзер безне куйдык неләр, аршлак дип әйтәкме. Казанда да әле кичә генә 19 000 тонна кар чыгарылган. Бүген көндез исә башкала урамнарында 350 урам җыештыручы һәм махсус техник эшли. Урамны чистартырга комача уламас өчен махсус хезмәтләр автомобильләрне юл буйларында калдырмаска сорый.
Дәүләт сайты тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә Парламент көндәлеге. Бердәм Россиянең волонтерлык үзәкләре эшчәнлекләрен дәвам итә. Ил буйлап 100 меңгә якын кеше теләсә кайсы вакытта ярдәмгә килергә әзер дип билгеләп үттеләр партиянең 2нче социаль онлайн форумында. Анда партия рәисе Дмитрий Медведев, Генераль советы сәркатибе Андрей Турчак, Бердәм Россиянең төбәк бүлекләре видеоэлемтә аша кушылды. Волонтерлар кемгә ничек ярдәм итүләре турында үз мисалларын сөйли. Фирканың Татарстан төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин фикеренчә, волонтерларсыз без авырулар саны артуын туктата алмас идек. Республикадагы үзәккә 18 мең ярым Нам удалось принять серьезные меры для того, чтобы остановить рост, помочь тем, кто нуждается в самой быстрой помощи в эти непростые дни для них. И особо хочу отметить роль волонтеров, медицинских работников. 27 гыйнвар Бөек Ватан сугышы тарихындагы иң катлаулы чорларның берсе Ленинград камалышы өзелгән көн. Депутатлар ул көнне камалыштагы 872 тәүлекне кичерүчеләрнең үзләре белән очрашты. Парламентның мәгариф комитеты рәисе урынбасары Людмила Рыбакова Зинаида Бушуеваның хәлен белергә өенә барды. Ул 77 ел элек булган хәлләрне бүген дә хәтерли. Сугыш елларында Казанга эвакуацияләнгән. Когда уезжали из Ленинграда, уже мы умирали. Все слегли, мама слегла, и мы вставать не могли уже больше. Мы приготовились умирать, все. Потому что дистрофия была уже у нас в последней стадии. Примите вот эти цветы, нежные, гвоздики. Спасибо, пожалуйста, большое. Это вам. Спасибо. Жители блокадного Ленинграда обращаются не с какой-либо просьбой, какой-то материальной. Они говорят, что все у нас есть, все хорошо, было бы здоровье, но они обращаются с тем, чтобы именно наше подрастающее поколение ценили, где они живут. Казан хакимияте урам сәнгатен тәртипкә китерергә җыена. Төрле сыннар, хайван образларына кереп, фотога төшкән өчен акча сорап йөрүчеләргә дә кагыйдәгә буйсынырга туры киләчәк. Шәһәр халкы, эшмәкәрләр һәм артистлар үз фикерләрен белдерә. Беренче чиратта үзгәрешләр Бауман урамына кагыла. Все туристы, как правило, идут на улицу Баумана и пытаются окунуться в атмосферу городской среды. И, конечно, они должны знакомиться с культурными кодами нашего города. Но при этом, конечно, все должны помнить единые правила, скажем так, да, которые бы творческое самовыражение, чтобы не приводило к оскорблению чувств других участников этого процесса. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз.